Алдыгызга алсу гөлләр җәям, юлыгызга яшел аланнар. Мең мәртәбә бәхетледер җирдә мәхәббәтен таба алганнар. Мәхәббәтнең күге гел кояшлы, тугайлары һәр чак тургайлы. Мәхәббәтнең таңы гел былпыллы, мәхәббәтнең төне гел айлы. Әгәр күңелең мохтаҗлыкка чыкса, һәм теләсә синнән бер аклык, бу гынахлы җирдә яши алган мәхәббәттә генә гынах юк. Яралавы аның шифа гына, язмыш сине үтсә яралап. Мәхәббәтең саклап калыр һәр чак, мәхәббәтең калыр аралап. Алдыгызга алсу гөлләр җәям, юлыгызга яшел үләннәр. Мең мәртәбә бәхет телим сезгә, мәхәббәтен таба белгәннәр.